Луиза Рахимит тапшыруыбызны башлап җибәрик. Салкыннар куркытып кына куйды бүген инде урамда кабат, без ияләшкән кышкы көн. Исәнмесез? Ниһаять ул килде, ниһаять ул безнең белән дип сөенәсе урында күпләр инде зарланырга да өлгерә башлады. Салкын, кыш килде дип зарланучылар да юк түгел. Шуңа күрә 2 сәгать дәвамында манзара тапшыруы сезнең күңелләрегезне күтәрерлек видеосюжетлар, хәтта сезне җылытырлык темаларда тәкъдим итәр дип өметләнәбез. Сезнең каршыгызда манзара тапшыруны алып баручылары Луиза Закирова белән Алмаз Гәрәев. Кунакларыбыз да булыр. Бүген бездә кунакта ЮХИДИнең имтихан алу бүлеге җитәкчесе урынбасары, полиция подполковнигы Лилия Әхмәтшина, Татарстанның ат казанган артисты Илназ Бах, Татарстанның ат казанган артисты Илюса Хужина, шагыйрь Миләүшә Гафурова, ел студенты бәйгесендә җиңүче Диләрә Дамар, кызык дөнья сәхифәсендә хезмәттәшебез Гөлинә Шәймуллина булачак. Галимә Зәйнәп Максудова безгә китап булып кайтты. Абдулла Тукай музеенда тарихчы галим Альфред Бустановның Зәйнәп Максудова хезмәтләренә багышланган китабын тәкъдим иттеләр. Бу бөҗәкнең 4000-нән артык төре бар. Гөлнар Шәйхинең төрле илләрдән алып кайткан фатималары белән танышырбыз. Автомузейда вакыт буенча сәяхәт итү генә түгел, үзеңне зур дәрәҗәдәге кеше булып тою мөмкинлеге дә бар. Abdülbari Battal Taymas деген sizin meşhur bir galimeniz var. O 17. yıldan sonra o da Türkiye'ye gitti. Onun Kazan Türkleri деген kitabı vardı. Бүген без французлар кебек иртәбезне круассаннан башларбыз. Көне дә бик килешле. Бүген круассан көне. Бу нәрсә дигәнне аңлата икән. Үзеңә пешегеп калырга кирәк дигән сүзме, әллә кибеттән алып авыз итүдә җитәме? Миңа калса, ничек тә ярый, иң мөһиме әзгенә үзеңне Франциядагы кебек хис итү. 30 январь круассаннар көне. Круассан ярты ай формасындагы француз камыр ризыгы. Һәр кемгә билгеле, ул катлы камырга май истәп әзерләнә торган ризык. Круассаннарның төрлеләре була, татлылары һәм инде яшелчә һәм сыр белән ясалганнары. Круассан тарихына күз салыйк. Франциянең әлеге тәмле символы барлыкка килгәннән инде 333 ел үткән. Бүген ул катлы рогалик кына түгел, сэндвичлар эчендә менә дигән нигез булып тора. Шунысы кызык, круассаннарны беренче тапкыр Австриядә Төркия сугышында җиңү хөрмәтенә улап тапканнар. Ә бүгенге көндә инде аны Франциянең символы дип атап була. Бу искиткеч тәмле. Гомерен балалар укыту, әдәбиятны, тарихны өйрәнүгә багышлаган Зәйнәп Максудова мирасы җыелган җыентык дөнья күрде. Яңа басмадагы мәгълүматларны җыю өчен авторга 7 ел кирәк булган. Яшь галим Альфред Бустанов китабында гына түгел интервьюсында да Зәйнәп Максудованың безнең өчен кадерле булган мирас калдырганын искәртер. Галимә Зәйнәп Максудова безгә китап булып кайтты. Мондый фикер Абдулла Тукай музеенда Зәйнәп Максудованың китапханәсе хезмәтен тәкъдим итү кичәсендә яңгырады. Шунысы игътибарга лаек, мирасыбызны кайтару яшь галимнәребез тарафыннан да башкарыла. Гомерен балалар укыту, борынгы әдәбиятыбызны, татар тарихын өйрәнүгә багышлаган Зәйнәп Максудованың бай мирасына багышланган китапны тарихчы галим Альфред Бустанов язган.
Китапны тәкъдим итү кичәсендә чыгыш ясаучылар да бер авыздан Зәйнәп Максудованың күп кырлы шәхес булуын, әмма аның хезмәтләре әле тиешенчә бәяләнмәвен ассызыкладылар. Китапларны кулъязмаларына өйрәнгәндә ул бер төрле кеше иде. Аннары инде шәхси хатларны язганда икенче төрлерәк. Шундый менә тирән, нәзик, йомшак шундый хатын-кыз буларак инде күз алдыбызга баса. Төрле инде вакытта да төрлечә. Һәм ул төрле авырлыклар да күргән кеше. Шунысын әйтергә кирәк, гомер буе ул балаларны укыткан һәм укытучы булып торган. Ул инде үзе калдырган мирас белән генә түгел, ә менә үз шәхсияте белән, үз шәхес буларак үрнәге белән дә безгә бик кадерле. Укучылары, аның белән таныш булучы гаиләләр генә түгел, Зәйнәп Максудованың туганнары да бар иде. Әтисе ягыннан туганы социология фәннәре кандидаты Илгизә Ким да Казанга махсус Зәйнәп апасы белән очрашуга кайткан, китап аркылы гына булса да. Мои воспоминания о Казани всегда были связаны. Зайнап апай мне... Казан турында истәлекләрем Зәйнәп апа белән бәйле. Аның турында социаль челтәрдә мәгълүмат күреп алдым. Шулай итеп Альфред Бустанов белән таныштык. Мин аңа бик рәхмәтле. Зәйнәп Максудова хезмәтләрен халыкка танытуда зур эш башкара. Автор әлеге китап киң даирә эчендә кызыклы булыр дигән өметтә. Музей хезмәткәрләре инде аны бәйләргә өлгергән. Китапны тәкъдим итүдә Тукай музеенда узуы очраклы түгел. Гомумән алганда, менә Альфред Бустановның Зәйнәп Максудова китапханәсе дигән хезмәте, ул төзелеше, эшләнеше, методологиясе ягыннан да фән белән шөгыльләнүчеләр, галимнәр, музей хезмәткәрләре өчен бик әһәмиятле. Чөнки анда Альфред Бустанов кулъязмаларны, музей фотоларында сакланучы экспонатларны тәкъдим итүнең ниндидер яңа ысулын күрсәтә. Ул аларны Урта Азиядә һәм башка илләрдә сакланып, башка илләрдә нәшр ителгән китаплар белән чагыштыра. Альфред Бустанов Зәйнәп Максудованың хезмәтләрен 7 ел өйрәнә. Бу кулъязмалар җыелмасы Татарстан Республикасының Милли музее фондында саклана. Тәрбиянең нигезе идә һәм кечкенә вакытта салына, шуны онытмагыз. Туган телебездә сөйләшүдә, яхшы белән яманны айыруда, хәтта үзеңне юлда, җәмәгать транспортында тотуда әти-әниләрнең бала алдында булган бурычлары. Бу бурычны төгәл һәм җиңел генә үтәр өчен, бәлки безнең киңәшләр һәм видеоязмалар ярдәмгә килер. Соңгы елларда республика юлларында машина хәрәкәте бик нык артты. Шул исәптән юл транспорт хәрәкәтләрендә зыян күргән балалар саны да. Шуңа күрә юл йөрү куркынычсызлыгы кагыйдәләрен инде балалар бакчасыннан өйрәтә башлыйлар. Биектау районының Дубьяз балалар бакчасында да бу өлкәдә эзлекле эш алып барыла. Раил, карале, менә бу юл нәрсәне аңлата ул, менә бу сызыклар? Менә туктарга, машиналарга, җай менә барырга. Менә кешеләр китәләр име? Ие. Менә бу бер нәрсә ул? Итафыллар, менә кызыл туктый, менә жолты менә әйтелгәнләргә, менә яшел менә юлдан барырга. Кечкенә генә булсалар да транспорт төрләрен, юл билгеләрен алар яхшы белә. Юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү өчен җиһазландырылган менә шундый махсус бүлмәләре дә бар. Иң мөһиме кагыйдәләрнең үтәлешен ныклы гадәткә әверелдерү. Бу максаттан Дубьяз балалар бакчасы районның ЮХИДИ бүлеге белән дә ныклы элемтәдә тора. Төрле бәйгеләрдә дә актив катнашалар. Гөлчәчәк балалар бакчасы безнең районда һәм республикада үткәрелгән юл кагыйдәләренә багышланган конкурсларда бик теләп катнашалар. Күптән түгел генә безнең районыбызда Яшел дулкын конкурсы булып үтте һәм конкурсның нәтиҗәләрендә безнең Дубьяз балалар бакчасы макеты эшләп беренче урынны яуладылар. ЮХИДИ инспекторы Алсу Сафиуллина Гөлчәчәк Дубьяз балалар бакчасына бик еш килә. Алты төркемгә йөрүче балалар өчен дәресләр үткәрергә, методик яктан ярдәм күрсәтергә ул һәрвакыт әзер. Аның әйтүе буенча, узган елны гына Биектау районында балалар катнашында 8 юл транспорт һәлакәте булган. Аларны булдырмый калу өчен балалар бакчасыннан ук аңлату эшләрен башларга кирәк. Әлбәттә, сабыйлар белән эшләгәндә төп алым уен, рәсем һәм аппликациялар ясау да ярдәмгә килә. Әлбәттә, бу эш балалар бакчасында гына түгел, өйдә, урамда, транспортта да дәвам ителергә тиеш. Шуңа күрә тәрбиячеләр әти-әниләре белән дә элемтәдә тора.
Әле гаджет телефонларга ышанмаучанлык белән карасак, аннары дәүләт хезмәтләре порталы шыңга ашмаслык хыял булып күренде. Шуннан да яңалыкларга кеше һәрвакыт сәерсенеп карый. Баксаң, рәхәт тормышка тиз ияләшеп тә китә. Дәүләт хезмәтләре порталы белән дә нәкъ шулайрак булды. Бездә кунакта ЮХИДИнең имтихан алу бүлеге җитәкчесе урынбасары, полиция подполковнигы Лилия Әхмәтшина. Лилия ханым, саумысыз, хош килдегез. Без сезнең белән машина йөртү таныклыгы турында бүген әңгәмә корырбыз. Машина йөртү таныклыгын дәүләт хезмәтләре порталы аша алып буламы? Һәм аның аермалы яклары. Без бит инде хезмәт күрсәткәндә, үзебезнең отделениедә, гаризаны төрлечә биреп була. Төрле ысуллары бар. Аны инде менә шәхси килеп биреп була, күп функциялы үзәкләре аша биреп була, әмнә инде вакытларын саклаган кешеләр, вакытның кадерен белүчеләр, алдан планлаштырырга ярата торган кешеләр, алар инде менә шушы портал аша, шушы интернет челтәрләре аша, шушы дәүләт хезмәте порталы аша гариза бирәләр. Алар аның уңайлы яклары, үзләре теләгән, үзләре сайлап алган вакытка киләләр. Кыска вакытта шушы хезмәтне алалар, хезмәтне инде машина йөртү таныклыгын алып китәләр кыска вакытта. Һәм инде ташламалар да бар бит әле. Иң мөһиме 30% ташлама. Менә дәүләт пошлинасын түләгәндә 30% ташлама. Мәсәлән, 1000 икән, димәк син 700 генә түлисең. Бик булай чагыштырмача гына саныйм. Менә инде әгәр дә Россия таныклыгы безнең 2000 тора икән, аның инде шушы сайт аша языласыз икән, сайт аша түлисез икән, 1400 була. 600 сум ташлама. Күпләр өчен бер сорау килеп туа, нинди справкалар, нинди белешмәләр кирәк? Ул инде гаризаны бит инде төрле сәбәп буенча бирәсез. Әгәр дә инде сез үзегезнең таныклыкның каралган срогы үткән икән, сез аны алыштырырга киләсез икән, сезнең беренчедән паспорт булырга тиеш, я инде икенче шәхесне раслый торган икенче төрле документ, медицина справкасымы? Белешмәсе булырга тиеш, сезнең машина йөртүгә каршылык каралмау турында белешмә. Әйтеп китәсем килә, ул белешмәнең гамәлдә булуы 1 ел. Димәк, инде алынган көненнән ул 1 ел гамәлдә. 1 ел гамәлдә медицина белешмәсе. Һәм сез алыштырган очракта инде үзегезнең Россия машина йөртү таныклыгын алып килергә тиешсез. Һәм инде шул дәүләт пошлинасы түләнгән турында белешмә. Югалган очракта? Югалган очракта сез паспорт һәм пошлинаны алып киләсез. Әгәр дә инде сезнең планыгызда 10 елга аласыгыз килә икән таныклыкны, ул очракта инде сез яңадан шул медицина белешмәсен алып киләсез. Медицина белешмәсе булмаса, сез инде югалткан правагызның срогын аласыз. Автомәктәпләрдә укыган кагазьләр кирәк булачакмы? Ул кагазьләр кирәк безгә, менә сез мәктәпне бетердегез икән, ул очракта менә экзамен бирергә киләсез, сез шул очракта гына ул белем турында мәгълүмат кирәк. Икенче тапкыр, өченче тапкыр алыштырганда ул кагазьләр кирәк түгел. Ул инде базада бар, димәк. Ул безнең федераль информацион системада бар. Киләсәктә кирәкмәс дип тә без кануннар үзгәрмәс дип уйлыйбыз. Менә машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгәннәр инде. Аның төрле сәбәпләре булырга мөмкин. Алар киренче кайтарала йөртү таныклыкларын. Әгәр дә инде сез юл кагыйдәләрен бызып, шул хукуктан мәхрүм ителгәнсез икән, машина йөртү хукукыннан, аны кире кайтару өчен имтихан бирергә кирәк. Имтихан. Яңадан имтихан бирәсез. Ул имтиханга сез срокның шул мәхрүм ителгән срокның яртысы үткәннән соң бирә аласыз. Бирә башлый аласыз имтиханны. Әгәр дә бирә алмаган зат кабат экзаменга һәр 7 көннән соң килә ала. Һәр 7 көн үткәннән соң һәр бер атна сайын килә ала.
биргәнгә хәтлек ире инде. Имтиханның практик өлешен бирергә кирәкме? Юк, теоретик өлешен генә бирә. Шулай ук медицина белешмәсе дә кирәк. Медицина белешмәсе кирәк, әгәр дә сез инде спиртлы эчемлекләр аркасында эләккәнсез икән, шул вакытта инде сезгә имтихан биргәннән соң кире кайтарганда үзегезнең таныклыкны анда инде медицина белешмәсе кирәк. Һәм әйтеп китәсем килә, сез инде правагызны кире кайтарганда сезнең барлык административ штрафлар салынган булса, сезнең исемегезгә алар бөтенесе дә түләнергә тиеш. Безнең системада сезнең үзегезнең кулыгызда шул кәгазьләр халыкара таныклык алуда ниндидер өстәмәләр бармы? Халыкара машина йөртү таныклыгы ул инде безнең Россия таныклыгы янына икенче таныклык булып бирелә, һәм инде ул таныклык чит илләрдә генә кулланырга була ул таныклык белән. Аны алыр өчен сездән нәрсә кирәк? Сез инде безнең отделениеларга паспортыгызны алып килергә тиешсез, үзегезнең Россия машина йөртү таныклыгын алып килергә тиешсез. Ялтырап тормаган, русча әйткәндә инде ул матовый основада фотография, 3,5-4,5 сантиметрлы размеры булырга тиеш аның. Һәм инде транслитерациясе дөрес булсын өчен чит ил паспортын тәкъдим итә аласыз. Безнең халыкара таныклык белән чит илләрдә шуннан да машина йөртеп буламы? Шуннан да машина йөртеп була. Анда инде өстәмә нидер укулар кирәк түгелме? Юк, анда өстәмә укулар кирәк түгел. Аңлашылды. Ну, менә инде чит илгә барасыз икән, шул халыкара таныклыгы янына безнең Россия таныклыгын да алырга тиешсез. Ул ике таныклык да бергә бирергә тиеш. Аңлашылды. Һәм ниһаять төп сорау, менә шул инде машина йөртү таныклыгын алыштыру, алу урыны безнең Казанда кайда ул? Әйтеп үткәнчә инде безнең Казанда имтихан алу бүлеге ул инде менә модельный урамында 10-нчы йортта урнашкан. Сезгә уңайлы булсын өчен безнең әле тагын бер усул бар. Гаризагызны сез күп функциялы үзәкләр аша бирә аласыз. Алар безнең Казанда 12 филиал ачылды. Бөтен районда 2 филиал. Анда бирсәгез, сезнең каралган пакет документлары, каралган документларыгызны тапшырасыз. Һәм 15 эш көне турында әйтәм мин, без сезнең таныклыкны әзерлибез һәм шул биргән үзәктән килеп кире ала да аласыз, да? Безнең отделениегә килмичә. Но анда инде 15 көн арасында әзерлибез без сезнең таныклыкны. Машина йөртү таныклыгын алу өчен бөтен шартлар да тудырылган, күргәнебезчә, иң мөһиме юл кагыйдәләре генә бузмаска. Шуны онытмагыз. Һәм һәрбер безгә җыяулыме без машина йөртәбезме, исән минергә ясын, үзебезнең шәһәр һәм республика юлларында, гомумән бөтен юлларда да. Форсаттан файдаланып, машинада барганда юл культурасы турында онытмыйк. Бездә кунакта ЮХИДИның имтихан алу бүлеге җитәкчесе урынбасары, полиция подполковнигы Лилия Әхмәтшина иде. Кунагыз белән сау буллашып, автомузейга, ягъни машиналар музеена юл тотабыз. Республикабызның бердән-бер һәм беренче шәхси музее Казан читендә автодром янында урын алган. Аңа танылган эшмәкәр, иганәче, җәмәгать эшлеклесе Җәүдәт Миннәхмәтов нигез сала. Узган елның декабрь аенда автомат тупламасын бер бинага урнаштырып, музей форматында тәкъдим итә. Залга узасың да таң каласың. Монда нинди генә машиналар, мотоцикллар юк. Барысы да 40-нчы еллар ахырыннан бүгенге көнгә кадәр илебезнең машина төзү заводлары конвейерларыннан чыгарылган. Данный автомобиль – это «Волга», ГАЗ-21. ГАЗ-21, ягъни «Волга» Совет чорының иң танылган машинасы. Юрий Гагарин, Владимир Высоцкий йөргән. Әүкатле, затлы күренүе өчен аны күпчелек режиссерлар яраткан. Шуңа да нәкъ менә бу машина Совет чоры фильмнарында еш очрый. Автомобиль «Победа». Это один из самых первых легковых автомобилей. А менә монысы Победа, аның исеме белән бәйле бер кызыклы вакыйга бар. 1945 елда Кремльдә Сталинга яңа машинаны тәкъдим итәләр. Проект буенча ул Родина дип аталган була. Шул чак ил башлыгы танылган бер фикер яңгырата. Ватаныгызны күпмедән сатырга булдыгыз ди ул. Әлбәттә, машина проекты хуплана, тик менә исемен генә алмаштырырга туры килә. Родина Победага әверелә.
Автомузейда вакыт буенча сәяхәт итүгенә түгел, үзеңне зур дәрәҗәдәге кеше булып тою мөмкинлеге дә бар. Мисал өчен, менә мондый кара чайкаларда кайчандыр генераллар, чиновниклар йөргән ди. Мин дә шушы уңайлы утыргычларга утырып, үземнең эшләремне эшләп кайтыйм әле. Әйдә, алга. Ретро машиналардан кала музейда узышларда катнашканнары да бар. Әлеге тупламаның хуҗасы бик күп еллар автоспорт белән шөгыльләнә. Бу машиналарда узыш турнирларда катнашкан икән. Читтәрәк мотоцикллар, ретро узыш, чын байкерлар йөри торганнары да бар. Ә менә нәни автосөючеләр өчен дә шундый зонада каралган. Биредә мотоцикл, машина һәм хәтта симулятор да бар. Һәрбер бала үзен чын гонщик булып хис итә ала. Автомузей үзен ачык иҗади киңлек форматында тәкъдим итә. Биредә экскурсия, мастер-класслар, иҗади очрашулар үткәрелә икән. Ретро машиналар хуҗаларының биредә автомобильләрен саклау мөмкинлеге бар. Бу экспонатлар янында истәлеккә кызыклы фотографияләр дә ясап була. Сез дә читтә калмагыз. Казандагы беренче автомузейны үз күзләрегез белән күрегез. Быел кыш бездә генә аномаль булмады. Дөрес, Австралия корылык белән очраша, Гарәп әмирлегендә киресенчә кар ява. Ә менә Мадагаскар утравында кар һәм яңгыр белән тәртип, аларның өсләренә башка бәла килеп төште. Нинди бәла икәнен беләсегез килсә, Кызык дөнья сәхифәсен карарга кирәк. Аномаль гыйнвар турында Гөлинә Шаймуллина сөйләр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Иркә үз сүзле, кире, авыр холыклы, гаҗәпләндерүче булар барысы да гыйнвар аеның һава торышы турында. Бездә үзен тыйнак туташ кебек тотса, чит илләрдә тырнакларын да күрсәтеп алган. Австралияны гына алыйк. Корылык сәбәпле биредә янгын чыга. 6,3 миллион гектар урман яна. Ә менә Израильдә капма каршы хәл. 3-4 гыйнварда биредә бер туктаусыз көчле яңгырлар була. Нәтиҗәдә елгалар ярдан чыга. Шәһәрләрне су баса. Белгечләр сүзләренә караганда, бу 2 көндә еллык явым-төшемнең 3тән 1 өлеше яуган. Игътибар экранга. Израильны су басса, Италияда корылык, Венециядагы каналлардан су киткән. Шуңа да көймәләрдә йөрү мөмкинлеге юк. Гондольерлар ялга чыккан. Әмма бу вакытлы чагына. Фаразлар буенча инде киләсе атнадан яңгырлар көтелә. Италия халкы яңгыр көткән аранда Һиндстан, Афганстан, Пакистан, Иран, Гарәп әмирлегендә яшәүчеләр кар баба ясый. Гыйнвар урталарында шушы илләрдә кар яуган. Әлеге күренеш берникадәр уңайсызлыклар китерә. Әйтик, Кабулда 15 градуска кадәр суыта, Пакистанда буран сәбәпле юллар ябыла. Ә Һиндстанда 900 мең кеше ут һәм сусыз кала.
Филиппин Республикасына юл алыйк. 12 гыйнвар көне биредә Таль вулканы активлаша. Бәхеткә магма җир өстенә чыкмый. Шулай да берничә сәгать дәвамында күкрәүләр ишетелә. Тирә-якны көл, төтен каплый. Зарарлы һава вулкан радиусыннан 14 километрга тарала. Батангаз торак пунктыннан 80 мең кеше өйләрен ташлап китәргә мәҗбүр була. Аларның кайчан кирегә кайтулары әлегә билгесез. Таль вулканын уяну куркынышы зур дип белгечләр. Көнчыгыш Африка Мадагаскар утрауларын башка бәлә сарып ала. Бу кар да, яңгыр да күлдә түгел. Сүз саранча хакында бара. Гыйнвар урталарыннан Кения, Эфиопия, Сомали, Судан, Джибути һәм Уганда территорияләрен әлеге зарарлы бөҗәкләр баса. Мондый гадәттән тыш хәл әлеге илләрдә шире гасыр күзәтелми. Эфиопия белән Сомалида гына 71 гектар чәчү җире зыян күргән. Халык ачлыкка әзерләнә, бүгенге көндә саранчага каршы көрәш алып барыла. Егерме 4 гыйнварда Төркиянең көн чыгышында җир тетри. Аның магнитудасын 6,89 дип исәпләп чыгарганнар. Бу кешеләрдән санала. 1030 кешенең сәламәтлегенә зыян килә, 31 кеше һәлак була, 100дән артык йорт җимерелә. Шушы көнне җир тетрәүләрне Әрмәнстан, Грузия, Израиль, Ливан һәм Сириядә дә тоялар. Игътибар экранга. Гыйнвар аеның табигый хикмәтләренә күз саласың да аномаль кышыңа сөйнәсең. Җылы булса булсын шунда, буранласа да сүз юк. Иң мөһиме якыннарыбыз исән имин булсын. Шушы күтәренке рухтагы сүзләрдә тукталып торыйк. Сүзебезне инде февраль аенда дәвам итәрбез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, бик зур рәхмәт. Кызык дөнья сәхифәсе объективына эләккән илләрнең кыш айлары гына түгел, ә кояш чыгу вакыты да аерыла. Мисал өчен бездә иртәнге 6 булганда, Австралиядә кичке 5, Экваторда урнашкан Конго Республикасында иртәнге 5. Әмма бездән аермалы буларак аларда инде гыйнварның соңгы көне 31. Барысына да кояш сәбәпче. Яшәү чыганага яктылык, сөенеч, шатлык, җылылык бүләк итүче. Ул әлбәттә безнең кояшыбыз. Әлеге якты йолдыз турында 5 кызыклы фактка тукталыйк. Кояш җиргә караганда 109 тапкыр зуррак. Аның эченә безнең җир кебек 1,3 миллион планета сыяр иде. Әгәр җирне яссы итсәк, кояшны тутырыр өчен 11999 шундый яссы планета кирәк булыр иде.
Кояшның массасы бүтін система массасының 99%-ын тәшкил итә. Ул үзе тирәсендә әйләнгән барлык күк җисемнәренең гомуми авырлыгыннан 750 тапкыр авыррак, ә җир белән чагыштырсак 330 мең тапкырга. Кояш җиргә кайчан якынрак дип уйлыйсыз? Кышынмы, җәенме? Бу сорауга җавап билгеле. Җир орбитасының иң якын ноктасын һәр елны бер вакытта уза. Бу 3-4 гыйнвар тирәсендә. Көньяк ярымшарда нәкъ шушы айда җәйнең иң кызу чоры. Шуңа күрә гыйнвар ае салкыннарында кояшның җиргә якын булуы безне аптырашта калдыра. Көньяк Америкада яшәүчеләрне бер дә гаҗәпләндерми. Әмма ел фасыллары кояш ераклыгына бәйле түгел. Кояшныкы кебек массага ия булган кызыл гигантлар дигән йолдызлар бар. Аларда водородны гелийга әйләндерә торган җылылык төш реакциясе бара. Нәтиҗәдә йолдызның зурлыгы көннән-көн арта. Галимнәр фикеренчә, мондый язмыш кояшны да көтә. Киләчәктә аның зурлыгы Венера орбитасын үз эченә йотарлык булачак. Энергиясе дә бермә-бер артачак. Бу көннәр килеп җитсә, җирдә су кибәчәк һәм тереклек юкка чыгачак. Кояшта су бар. Бу бик сәер яңгырый, әмма бу шулай. Су хасил булсын өчен водород һәм кислород кирәк. Тегесе дә, монысы да кояшта бар. Кояшта бар тик иң көчле талымсыз молекулалар гына яши ала. Су молекуласы да шундыйлардан. Алар кояш массасының аз өлешен алып торсалар да, башка планеталардагы төшө су запасларыннан күбрәк булуы билгеле. Кыш килеп өлгермәде, без инде аны озатырга чакырабыз. Ләкин әле аның алдыннан кояшка бәйле кызыклы фактлар белән таныштык. Кояш аңа ничек тәэсир итә икән, аның үзеннән сорарбыз. Бездә кунакта җырчы Татарстанның атказанган артисты Илназ Бах. Илназ турында әйтә дип торам. Хәерле итә. Илназ, сәлам. Чөнки син үзең кояшка тиң кеше, минем өчен сине күрү белән иң беренче чиратта кояш күз алдына килеп баса. Әйтәм сразу әйтәсең син. Шәхсән менә синең үзеңә кояш ничек тәэсир итә? Мине ничә тәйне? Кояш мине бик ярата, конечно. Кидерәме? О, жандырып бетерә. Менә шул кидереп, инде жанып, пешеп барган сезонда, чөнки инде билгеле ул иҗат кешеләренең сезоны җәйнең соңгы айларыннан һәм яз биткәнче дәвам итә диярлек. Башланган җәй башланган җине. Менә шул сезонны инде сез әле булмаган кыш айы белән инде кыш белән озатырга да әзерсез. Дөресен әйткәндә, бу елгы кыш әллә ничек бик теге сәер булды ул. Гомумән алганда жылы кыш булды. Ну менә хәзер матур гына бара инде, җайлап кына. Ну шуңа да карамастан инде тагын 1-2 көннән кышның теге плюсовой температуралары күтәрелә дип инде тагын күңелне төшерделәр. Кыш, мин үзем шәхсән кышның менә иң бик теге яратам дип әйтмим кышны, но иң яраткан вакыты только иң буранлы вакытны яратам менә. Буранлы, йомшак карлар белән урамнарны тутырган. Юк, куркытмыйм. Менә шул буранда кар кирәп, ничек тә урамда йөрергә яратам мин. Булай инде кышка килгәндә ул теге техник яктан, аннан соң шу салкын булу, теге киемнәр һаман алмаштырып тору менә миңа бик үземә теге бик ошап итми. Җәй көне шул тапочки, шортик, майка элдән киттең кем әйтмешә, җиңел генә киенеп йөрисем бит, рәхәт. Кышны зату дигәннән, менә 28 февраль көнне безнең инде Болгар радиосының кышны зату, язны сәламләү, язны каршылау концерты булачак. Шуңа күрә барча тамашачыларны бүгенге шушы манзара тапшыруыннан һәм шу телевидение аша чакырып каласым килә. Бик тә кызык һәм бик тә матур концерт булырга шаган, чөнки артистлар ягыннан күләме дә бик матур сайланган һәм инде җырлар ягыннан килгәндә дә шушы безнең инде язга кагылышлы хатын шәхсән үземнеке минем инде менә 8 март хатын-кызларга кагылышлы яңа җырым Алла берсә яңгырайчак. Димәк, Гүзәл әлеге концертта катнашмаячак, үзең генә. Гүзәл, юк, Гүзәл үзе катнаша, мин үзем катнашам байрам. Ни өчен дип сорам? Чөнки соңгы арада сезнең дуэт җырлар күбәйгәннән күбәя бара. Дуэтларда арта, без генә түгел, вообще башка дуэтларда арта дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә бераз гына инде теге алмаш-тилмәштә җырларга кирәк. Ярар. Менә шәхсән үзеңнең иҗат иткән көйләрең, җырларың бармы бу арада? Бар, Аллаһка шөкер, бар, иҗат итеп торабыз, яңа сезонга әзерләнеп торабыз. Менә әле шушы 1-2 көн, 3 көн эчендә генә дә шушы 2 аранжировка яңа җырларны эшкәртергә бирдем. Үзең көй язган дип әйтәсез. Үзем көй язган, менә шуларны үзенә җайлап инде менә шушы бәлкем җәй син әйтмешә, җәй башланганчы ишетелер радиоларда, телевидениеләрдә бәлкем инде. Әле менә бүгенге көнгә ишетелмәгән берәр җырыңны хәзер яңгырата аласыңмы?
Дүрт куплетім болса да. Дүрт куплетін. Ой, куплеттің дүрт елі болса да. Қышны затам деген бігірек сен түшікілік келгенлік. Әлі бұны сөздеріңіне бек қатырлап бітірмейм. Сөздеріңіне нәрсе деп кіна әлі бір күнігіне жазған еміне. Телефон. Бір шылма шойыра ол сен нешік жауап берсін. Жыры бар, дұрысын еткені, мәне сөздеріңіне бек істе қалмай, ол менің бір кішкенегіне проблема. Міне хит деген сөзге бейләніп етесі келе, өзің ижат еткенки, ол енді жүрек, оңла жүрегімні, ол қазірде ол хит дәрежесінде, ол енді халық жырына да әйленді бейтірге мүмкін, чүнки енді сенің жырыңы ұтып алып, түрлі мәжліслерде, түрлі бейремлерде біздің милләттәшләребез үзләре жырлыйлар екен. Хәтта авторында білмеше жырларға мүмкіндер. Ол енді халық дәрежесіне көшкен деген сөз. Міне тағын шундыйлар нешілептір бик сирек туа. Міне мұны нешеге оңлата аласың? Хаман сайында хит туа тұрғандар деп айта алмаймын. Яны ол теге действительно бұл жырны мен аңлай ерегімде енді қазір хит түгіл. Ол ғылмен алғанда нешіктір бұл біздің тұрмышқа, әдем баласының тұрмышына қағылышлы бір актуаль, бүгінгі күнде де актуаль темаға бәйленген недер біле шылай. Меңа насип болды енді шылай. Құдай тағала шынды сөздерінде. Классик юнәлішке әйленіп бара. Ие. Хам жырларға келгенде, менің бір күріші бір ғымыр деген жырны шылай халық үстел артында, табын артында жырлы. Хам қоя барсам да шыны сырлар қадыр. Енді бұл сыңғараларда көбірек туғаным деген жырны нетелер. Ярия сен бар туғаным. Деп кімдердің мына туғанлар білен соң қалетіге бәйлі, мінәсәбәт, тығыз мінәсәбәт тейкі. Үш жырның да кей авторы сен өзің. Ие. Сұпқанал. Қазаның қайсы ұрамларын үз етесің? Яратасың, қойя біргелешіп ғайла білен Қазанның дұрысыңын әйткенде, міне ең яратмаған жері центр. Машина қоярға орын жоқ, бір қаяда қалдырып кетіп болмай. Бұлай ең яратқан деп айтсам, енді бек дұрысты алмасын. Мен Қазанды ғылмен, мен Қазанда болуыма, Қазанда шушы ішлеуіме, Қазанда тұруыма, һәм вообще дұрысын әйткенде, теге Арша білән Қазан арасы 60 километр деп, 65 шақырым бетінде, мен шунтысын білән ғырларың һәм бәқітлі. Чөнки Қазанға бүтін кішілер кім әйтміші келіп те бітір алмай, тұрып та бітір алмай тұрғандар. Шуңа көре біз мұнда өзімізше мотор етіріп яшау, өзі білмемшен бір бақыт. Ең ұшаған жері, деп айтырым, ол тыныш қана, матур қана азина яқлар енді. Өзің ешеген жоқ қатарда? Жоқ, соған бәрі рақат тіге әлі кесіліп өтмеген ормандар, нелер бар. Үзәкіні яратмасаң да, біз сені қазір нәқ үзәкке шақырып қалабыз, шенке Кремль турында видеозыма қарап кетербіз. Кремль турындағына түгіл, Кремль урамы турында. Бәлки өзіңе яңалықларды ашырсың. Қонаққа келген үшін бик зор рахмет. 28 февральда, Алла берсе, Бұлға радиосы ұйыштырған концертта күрішкен шеге қадыр. Рахмат сізге де рахмат, оңышлар тілейм. Бізде қонақта Татарстанның отқазанған артисті Илназ Бақ болды. Қонағыз білен сау бұлашып, Қазан урамына юл тұтабыз. Бүгін біз Қазанның ең үзәк урамларының бірсі Кремль урамының тарих битлерін ашырбыз. Тарихшы Николай Загоскин әлігі урамны шаһарның ең яқшы урамы деп атаған. Ол Спас манарасынан башана һәм Қазан федераль университетында тігерләнә. Кремль урамы ең бірінші Спас атамасын ерткен. 17-ші ғасырның 70-ші елларынан Воскресенский шіркеуі исімін ала. Революциядан соң урамға язучы Николай Чернышевский исімі берілі. 1960-ші елда Ленин исімі, һәм бары тек 1996 елда ғана урам хәзерге атамасына ие була. Кремль урамы. Қазан шәһәре элек-электән Идел буйының сәүдә үзәге саналган. Мәсәлән, әлеге 1 май мәйданында да инде 16-нчы гасырлардан ук сәүдә рәтләре гөрләгән. Монда иң яхшы кибетләр, завоклы салоннар, чәчтарашлар һәм иң яхшы кунакханәләр булган. Унҗиденче гасырда иң ире сәүдә үзәкләренең берсе менә әлеге бинада урнашкан була. Ул Гостиный двор дип атала. Бүгенге көндә монда республиканың милли музее урнашкан. Гасырда Воскресенский урамында тагын бер зур сәүдә үзәге төзелә. Александр пассажы. Тышкы яктан шундый матур архитектуралы булса да, ул сәүдәгәрләрне бик җәлеп итми. Николай Загоскин моны эчке галереясында кибетләрнең уңайсыз урнашуы белән бәйләй.
Кремль урамы буйлап атлаганда үзеңне Европа шәһәрендә кебек тоясың. Йортлар бер-берсенә охшамаган, һәрберсенең үз архитектура стиле бар. 19 гасырда күп кенә биналар классицизм, барокко, эклектика стильләрендә төзелгән. Аларны инде Кремль урамының беренче йортында ук күрергә була. Кунак йорты каршында урнашкан бинада шәһәр думасы урын алган. Фронтонлы, 6 пилястрлы 3 катлы әлеге бинада хәзер шәһәр мэриясе урнашкан. Воскресенский урамында берничә уку йортында урнашкан була. Шуларның иң беренчесе әлбәттә Казан Император университеты. Аның тарихы 1803 елдан башлана. Совет заманында ул Казан дәүләт университеты, ә бүгенге көндә Казан федераль университеты исемен йөртә. Шулай ук ул вакытны Воскресенский урамында кызлар гимназиясе да эшләгән. Ул архитектор Петонди тарафыннан 1839 елда төзелә. Соңрак аны танылган меценат Александр Гейнс сатып ала һәм кызлар гимназиясын ача. Бүгенге көндә монда Россия фәннәр академиясының Казан филиалы урнашкан. Кремль урамының тарихи истәлекле һәйкәлләре инде берничә буын Казанны сокландыра. Чыннан да, шәһәребездә гаҗәпләндерерлек урамнар да, тарихи биналар да күп. Киләсе җөмләне быелгысы елда дип башлап җибәрсәм, чираттагы мәгълүмат бирүне кайберәүләр хата дип тә сизмәскә мөмкин. Күпләр чыннан да сизмәскә мөмкин. Филология фәннәре докторы Фуад Галимуллиннан башка. Ул хаталарны бик тиз күреп, безгә дә җиткерергә ашыга. Бүген менә бик кызыклы, бигрәк тә авыл җирлегендә еш кулланыла торган быелгысы, хәзергесе дигән сүзләргә игътибар итәргә булдык. Менә шундый җөмләләрне без тормышта да һәм матбугатта да, бигрәк газеталарда күп очратабыз. Әйтик, быелгысы елда будайдан мул гына уңыш үстердек. Быелгысы елда бер сыердан сүз савып алу буенча үз алдыбызга куелган бурычларны арттырып үтәдек. Бүгенгесе көндә язгы чәчүгә әзерлекне нәтиҗәле итеп алып барабыз. Хәзергесе вакытта минераль ашламалар куллануга игътибар артты. Менә биредә быелгысы, бүгенгесе, хәзергесе дигән сүзләр кулланылды. Шәһәр кешеләре гадәттә булай сөйләшмиләр. Әйткәнемчә, авыл җирлекләрендә район җитәкчеләре, колхоз җитәкчеләре, белгечләр, бигрәк тә бригадирлар, ферма мөдирләре әлеге сүзне рәхәтләнеп кулланалар. Әлбәттә, бүгенгесе, быелгысы, хәзергесе дигән сүзләр алар безнең үзебезнеке. Мәсәлән, Татарстан язучылар җыелышының быелгысы айруча җанлы үтте. Кышларның хәзергесе элекләреннән бик нык айрыла. Хәзер инде суыклардан бүрәнәләр шартлый торган салкыннар юк дәрәҗәсендә. Менә бу очракта быелгысы, хәзергесе алар чагыштыру рәвешендә килгәннәр. Ә инде авыл җирлегендә сөйләшүчеләр, җитәкчеләр телендә ул вакытны белдерә. Быелгысы елны, хәзергесе көндә, хәтта быелгысы елны дигән вакытта тавтология барлыкка килгән. Инде быелгысы дигәндә быел сүзен әйтте бит ул. Яңадан елны дип әйтә. Менә шул рәвешле бу сөйләм шактый күңелсез яңгырарга мөмкин. Инде без алга табан шушындый сүзләрне кулланмаска, ә бәлки быел, бүген, хәзер кебек сүзләрне дөрес итеп кулланырга кирәк.
Кыш көне ничек кенә туңдырма ашыйсы килсә дә тыелып торырга туры килә. Чөнки урамда салкын, туңдырма урынына җылы чәй эчү күпкә хәерле кебек. Әмма туңдырманы смузи белән алыштырып була. Беренчедән ул туңдырма кебек салкын түгел. Икенчедән ул баллы, ә өченчедән витаминга бай, чөнки җиләк җимешләрдән ясала. Сизәм, сиңа смузи кирәк. Кешенең организмына кирәкле матдәләр, файдалы витаминнар җитеп бетми. Шул исәптән депрессия һәм нерв арулары килеп чыга. Ә мин сезгә бүген бик тә файдалы һәм бик тә тәмле смузи өйрәтәчәкмен. Язып алыгыз. Моның өчен кирәк булачак шикәр, дәрчин, ягъни корица, овсянка, банан, творог һәм кефир. Кирәк әйберләрне сала башлыйбыз. Творог, овсянка, кефир, шикәр. Әзрәк шикәр салабыз балы булсын өчен. Кем ярата дәрчин, ягъни корица, сала аласыз. Ул безгә әз генә кирәк булачак. Тәм үстерүчән. Һәм банан үзе. Банан ул микроэлементларга бик тә бай. В6, Р һәм иң кирәклесе D витамины бар. Бананны да шунда салабыз. Блендер аша барысын да былгатабыз. Смузиебыз әзер. Иртән эшкә чыгып киткәндә бер стакан смузины эчсәгез, көн дәвамында үзегезне рәхәт итеп хис итәрсез. Гыйнвар айының соңгы пәнҗешәмбесендә кабат күрешәбез. Безгә әле генә килеп кушылган тамашачыларыбызны кабат сәламлыйбыз. Соңгы көндәрнең төп яңалыгы ул кыш җитү. Әмма термометрларда минус тамгасы озакка сузылыр микән? Бу бөҗәкнең 4000-нән артык төре бар. Гөлнар Шәйхинең төрле илләрдән алып кайткан фатималары белән танышырбыз. Abdülbari Battal Taymas деген sizin meşhur bir galimeniz var. O 17. yıldan sonra o da Türkiye'ye gitti. Onun Kazan Türkleri деген kitabı vardı. Грип, ОРВИ, ОРЗ ярмәсен өчен без иммунитетны күтәрергә тырышабыз. Җиләк җимешләр ашыйбыз, имбирле, мәтрүшкәле бал салынган чәйләр эчәбез. Кыш айларында иммунитетка өске киемгә, сәламәтлеккә икеләтә игътибарлы булырга кирәк. Кеше йомыш белән еш йөри башласагыз, авырту сизсәгез, бу цистит билгеләре булырга мөмкин. Цистит бәүел куыгы ялкынсынуы. Бу бары хатын-кызларда очрый торган авыру, чөнки ул хатын-кыз анатомиясе белән бәйле. Менә карагыз, бу туры ишәк. Монысы аналык муендыгы һәм аналык. Монысы бәүел куыгы. Күрәсезме, хатын-кызларның бәүел чыгу юлы бик кыска, һәм ул туры ишәк һәм арткы юл каналына бик якын урнашкан. Шуңа да туры ишәк микроблары, аларны башкача ишәк таякчыклары дип тә атыйлар, бик җайлы гына сидек юлы аша бәүел куыгына керә. Инфекция бәүел куыгына керсә, ялкынсыну башлана. Сидек куыгы төрчасы зарарлана. Ә бу исә үз чиратында кеше йомыш белән еш йөрүгә китерә. Әйдәгез тагын бер кат менә бу макет аша да карап алыйк. Менә бу безнең бөер. Алар организмда икәү. Бөердә сидек формалаша. Менә бу сары түгәрәкләр сидек булсын ди. Менә күрәсезме, бөердән сидек юлы аша, сидек куыгына ул төшә. Бәүел куыгында сыекча җыелганнан соң безнең баш миенә сигнал килеп ирешә. Димәк, бәдрәфкә барырга кирәк. Инфекция сидек куыгына эләксә, ул бөерләргә дә менеп җитә ала. Ә бу исә пилонефрит авыруын китереп чыгара.
Цистит кебек авыру килеп чыкмасын өчен ни эшләргә? Беренчедән, туры эчәктән инфекция сидек юлына күчмәсен өчен дөрес юынырга кирәк. Цистит икәнен төгәл ачыклау һәм дөрес дәвалану өчен табибка мөрәҗәгать итәргә. Әмма чәнчү, авырту төнлә башланса ни эшләргә? Күп итеп су эчәргә. Су эчкәч бәүел дә күбрәк чыга һәм авырту сәбәпчесен юып чыгара. Бу бераз булса да җиңеллек бирә. Шулай ук даруханәләрдә цистит булу-булмавын ачыклый торган махсус тестлар да бар. Үзегезне саклагыз һәм сәламәт булыгыз. Чит илләргә еш йөрүчеләр гадәттә шул илне хәтерләтүче магнит алып кайталар. Ә ул җирнең төрле почмакларыннан фатималар җыя. Журналист Гөлназ Шәйхи фатималарының, ягъни камкаларының үзләрен җыю белән бергә аларның атамаларының да тарихын өйрәнә икән. Буларның барысы турында ул видеоязмада Гөлчәчәк Шәйхетдиновага биргән интервьюсында бәян итәр. Фатима, каш кияүем килә, каш дип бармагычына куеп ишара торган Фатималарны. Менә ул да күңелгә килеп караган бит инде. Менә теге электән күңел турында йөрткән ниндидер бер мотор хатирәне мин менә шушай тасвирлый алдым, үземә саклый алдым, җыя алдым. Беренчесе суыткычка ябыштыра торган магнит агач Фатима була. Шуннан башлана. 10 еллап инде бу өйгә дөньяның төрле почмакларыннан, төрле рәвештәге, мәсәлән, сыбызгы, брош, уенчык Фатималар ярып кайта. Безнең якта Фатима дип әйтәләр. Мин аны белештем инде, ул төрле якта төрлечә атала, исемнәрен дә җыеп карадым, сораулар да биреп карадым, белештем дә. Мәсәлән, ул Теләч якларында Сәхип Җамал дип атала, Апас якларында ул Камилә дип атала, төрле җирдә төрлечә. Onun бар Камка дигәндә, Камка Түтәй дигән җире дә бар, Сөтле сыеры да бар, Шуар Таракан дигәне дә бар. Һәм исемнәре бик күп төрле. Ә менә бездә ул Фатима, нишләп Фатима икәнен беркем дә әйтә алмый. Мин бик күп кешегә биреп карадым ул сорауны. Нишләп җыя башладым, мин яратам кызыл төс. Мөгаен шул кызыл төскә гашыйк булуым да шушы Фатималарны җыярга тәргиш биргәндер. Ләкин алар бит бәләкәйләр, алар бит шундый матурлар. Мин менә тараканнардан куркам. Ләкин Фатималардан курыкмыйм, яратадырым, кичкенәдән яратадырым мин аларны. Һәм шул яратуым менә шушы Фатималарны тупларга ярдәм иткәндер дип уйлыйм. Менә бу җырчысы Вьетнамнан, Италия, Таиланд, Тунис, Чехия, иң зурысы Төркиядән икән. Гомумән, бу бөҗәк яшәмәгән урын бер Антарктида гына. Шуңа күрә һәр илдә берәр чагылышы булмый калмый. Һәрхәлдә Гөлназ Шәйхи таба аларны. Барган бер илдән дә Фатимасыз кайтканым юк ди. Менә алар һәрберсе үзенә күрә. Менә монысы кайткан мин менә Башкортстаннан. Мотор бит инде. Мотор. Монысы кайткан менә Нюрнбергтан, Германиядан менә алып куйганнарын гына. Менә монысын Камингадан килгән, Пензадан килгән дусларым алып килделәр. Алар гомумән менә һәрберсе үзенә күрә бер хатирә. Ә менә бу Фатима, иң соңгы Фатима, күптән түгел генә Самар өлкәсенең Камышы районында Сабан тойы булды. Анда бик матур күргәзмә эшләде кул эшләреннән. Һәм менә бу керамика бу. Керамикадан эшләнгән Фатиманы алып кайттым мин. Тарихы белән дә кызыксындым инде аларның. 4000 төрі бар Фатималарның. Фатима дип сөйләм инде мин аны. Аны бездә генә түгел, башка илләрдә дә яраталар. Кай җирдә Кояшкай дип атыйлар аны. Кай җирдә Дива Мария белән дә бәйлиләр аны. Төрле илләрдән, төрле җирләрдән җыелган тәлинкәләр буенча географик белемне яңартырга мөмкин. Кечкенә вазаларда дөньяның әллә кайсы почмакларын искә төшереп тора. Әле төрле халык курчаклары коллекциясе дә бар. Бүген без французлар кебек иртәбезне круассаннан башларбыз. Көне дә бик килешле. Бүген круассан көне. Бу нәрсә дигәнне аңлата икән. Үзеңә пешегеп калырга кирәк дигән сүзме, әллә кибеттән алып авыз итүдә җитәме? Миңа калса, ничек тә ярый, иң мөһиме әзгенә үзеңне Франциядагы кебек хис итү. 30 январь круассаннар көне. Круассан ярты ай формасындагы француз камыр ризыгы. Һәр кемгә билгеле, ул катлы-катлы камырга май истәп әзерләнә торган ризык. Круассаннарның төрлеләре була, татлылары һәм инде яшелчә һәм сыр белән ясалганнары. Круассан тарихына күз салыйк. Франциянең әлеге тәмле символы барлыкка килгәннән инде 333 ел үткән. Бүген ул катлы рогалик кына түгел, сэндвичлар эчендә менә дигән нигез булып тора. Шунысы кызык. Круассаннарны беренче тапкыр Австриядә Төркия сугышында җиңү хөрмәтенә улап тапканнар.
Бүгінгі күнде инде аны Францияның символы деп атап була. Bu искиткеч тәмле. Бүген менә бик кызыклы, бигрәк тә авыл җирлегендә еш кулланыла торган быелгысы, хәзергесе дигән сүзләргә игътибар итәргә булдык. Менә шундый җөмләләрне без тормышта да һәм матбугатта да, бигрәк газеталарда күп очратабыз. Әйтик, быелгысы елда будайдан мул гына уңыш үстердек. Быелгысы елда бер сыердан сүз савып алу буенча үз алдыбызга куелган бурычларны арттырып үтәдек. Бүгенгесе көндә язгы чәчүгә әзерлекне нәтиҗәле итеп алып барабыз. Хәзергесе вакытта минераль ашламалар куллануга игътибар артты. Менә биредә быелгысы, бүгенгесе, хәзергесе дигән сүзләр кулланылды. Шәһәр кешеләре гадәттә булай сөйләшмиләр. Әйткәнемчә, авыл җирлекләрендә район җитәкчеләре, колхоз җитәкчеләре, белгечләр, бигрәк тә бригадирлар, ферма мөдирләре әлеге сүзне рәхәтләнеп кулланалар. Әлбәттә, бүгенгесе, быелгысы, хәзергесе дигән сүзләр алар безнең үзебезнеке. Мәсәлән, Татарстан язучылар җыелышының быелгысы аеруча җанлы үтте. Кышларның хәзергесе элекләреннән бик нык аерыла. Хәзер инде суыклардан бүрәнәләр шартлый торган салкыннар юк дәрәҗәсендә. Менә бу очракта быелгысы, хәзергесе алар чагыштыру рәвешендә килгәннәр. Ә инде авыл җирлегендә сөйләшүчеләр, җитәкчеләр телендә ул вакытны белдерә. Быелгысы елны, хәзергесе көндә, хәтта быелгысы елны дигән вакытта тавтология барлыкка килгән. Инде быелгысы дигәндә быел сүзен әйтте бит ул, яңадан елны дип әйтә. Менә шул рәвешле бу сөйләм шактый күңелсез яңгырарга мөмкин. Инде без алга табан шушындый сүзләрне кулланмаска, бәлки быел, бүген, хәзер кебек сүзләрне дөрес итеп кулланырга кирәк. Калеп иҗат лабораториясе безнең җыр проектының финалын тәкъдим итәргә әзерләнә.
Моның хакта кунакларыбыз белән әңгәмә корырбыз. Алар җырчы Татарстанның атказаган артисты Илюся Хуҗина һәм шагыйрь Миләүшә Гафурова. Кызлар, йолдызлар, саумсыз, хош килдегез. Исәнмесез. Субханалла, балкып кына торалар. Әзерме финалга? Без әзер. Гомумән сезнең инде тандем ул 3 кешедән тора шулай бит. Шагыйрь, җырчы һәм композитор. Ул без әле менә монда утыра дип күз алдына китерик. Композиторыгыз кем? Гүлнара Тимербулатова безнең композиторыбыз. Ул шушы Миләүшә язган шигырьгә, матур шигырьгә бик матур ки язды. Сезнең матур тандем ничегрәк туды? Менә сен инде без сюжет карагач белербез, уйлый торгыз, бергәләшеп әлеге шара турында, бәйге турында без сюжет караганнан соң сезнең белән әңгәмәне яңадан дәвам итәрбез. Габдулла Кариев театрында безнең җыр иҗат лабораториясының финал концертында җырлар сайлап алу этабы узды. 2019 елның май аенда Калиб яңа буын җыены яшь башкаручыларны, шагыйрь һәм композиторларны берләштергән безнең җыр лабораториясын башлап җибәргән иде. Җырыбызның дәрәҗәсе күтәрелсен иде. Аның яңгырашы, анда милли рух, аның сүзе, аның көйе сүзенә тәңгәл килеп, буш, бер нигә дә ярамый торган. Сәхнәгә чыгып берничә мәртәбә җырлаганнан соң бу инде иске дип, бу кирәк түгел миңа дип, моңа кул чапмыйлар дип шиткә алып ата торган түгел. Чын-чынлап ул җырлар халык күңеленә кирип, безнең халыкның күңелен баетып озак елларга җитсеннәр иде. Әле мин ышанам, хәтта менә мондый проектларның бер өлеше безнең чын-чынлап халкыбызның алтын фондына кирип калырлык әйберләр булмас микән дип. Безнең җыр лабораториясының ярым финалына атап, Габдулла Кариев театрына Илһам ага Шакировның роялен махсус кайтарганнар иде. Илһам ага халкыбызның моң символы. Аның кул җылысын саклаган бу рояльгә кушылып җырлау катнашучыларга үзгә бер рух истәде сыман. Бүгенге көндә барыбыз да белеп торабыз, безнең телебезнең, туган телебезнең проблемалары бар, милли мәктәптең проблемалары бар. Аларны ничек хәл итәргә? Аны сөйләшеп кенә, бәхәсләшеп кенә хәл итеп булмый. Аны конкрет гамәлләр белән хәл итеп була. Җыр, ул татар җыры менә безнең туган моңыбызны, безнең туган телебезне саклый торган иң үтемле чараларның берсе. Хәтта туган телен оныта башлаган кешеләр дә татар җырын онытмыйлар. Минем бик күп чиратканым бар. Татарча җүнләп яшәп белми, әмма ләкин шундый матур итеп җырлый, һәм шундый матур итеп рәхәтләнеп татар җырын тыңлый. Шуңа күрә без милләтебезне яшәтергә телибез икән, аның күңелендә татар рухы сакларга телибез икән, безнең һич шиксез татар җырына беренче рәттән урын бирергә тиешбез. Беренче этапта катнашучылар җирәбә салу юлы белән сайланган иде. Ә инде икенче этапта оештыручылар тарафыннан яңа командалар төзелде. Кайбер катнашучылар төшеп калды, яңалары өстәлде. Бу проектта без үзебезгә яңа кешеләрне таптык. Ягъни мәсәлән мин үземә беренче тапкыр Филүс абый Кахиров белән эшләп карадым. Азат Кәримов белән бу әлбәттә минем өчен алар өчен дә бер зур бер тәҗрибә, чөнки без әле моңарчы яңгырамаган, яңа ишетелмәгән җырларны яңгыратачакбыз. Бу миңа калса бик зур эш, моның өчен Гүзәл апа Сәгыйтовага аерым рәхмәтемне белдерәм. Композитор да, шагыйрь да бик талантлы кешеләр, бик талантлы шәхесләр. Һәрберсе үз дөньясы белән яшәүчеләр дип әйтер идем мин, бик үзенчәлекле шәхесләр. Жюри бал системасы буенча 19 җырны сайлап алды. Тавыш бирү 3 балдан алып 9 балга кадәр иде. Берникадәр мәгълүмат алдык үзебез өчен. Кире сорауга әйле 19 җыр сайланып алынган һәм 19 җыр финалга үткән. Сез үзегезнең финалда икәнегезне беләсез, дәйме? Әйе. Сезнең тандем ничегрәк туды соң? Шул сорауда калган идек бит. Чөнки бер елга якын 19 елның май аенда башланып киткән әлеге чара, ни өчен менә Миләүшә белән Илюся Хуҗина, ни өчен Миләүшә язган шигырьгә Гөлнара ки яза, ни өчен әлеге җырны Илюся җырлый, шул хакта сөйләсәгез иде. Бу проект май ахырында башланды һәм ялгышмасам июнь башында бөтен кеше бергә очрашып, шушы проектта катнашачак. Җирәбә салыштылар да. Без өчебез бергәлектек. Димәк, кемгә кем туры килә, шуны белән эшләргә мәҗбүр буласыз. Әйе. Субханалла. Дөресен генә әйткәндә, бу проект булмаса, бәлки мин Миләүшәне дә белмәс идем. Шагыйрь буларак. Шагыйрь буларак, Гөлнараны композитор буларак, әлбәттә, колакта
Хаманда шушы фамилия Шамил Тимербулатов, аның кызы барлыгын беләдерим. Ләкин мин Гөлнара белән бер кайчанда эшләгәнем булмады. Һәм минемчә бу минем өчен һәм мәсәлән безнең өчебез өчен дә бик яхшы тәҗрибә, танышу. Шуннан да, чөнки сез гадәттә бит инде Илмир Низамов белән бергә иҗат итә идегез. Ә менә хәзер ниндер яңа исемнәр белдегез үзегез өчен. Бу шулай сезнең өчен дә файдалы булгандыр, Илюза. Гадәттә шигырь сүзләренә аннан соң көй языла һәм аны җырчы җыр дәрәҗәсенә күтәрә. Башкарып, шулай бит. Сездә ничек булды? Бәлки көй алдан язылгандыр, андый чиракларда була сирәк булса Сүз да. әйткәнчә булды. Менә Гөлнара Тимербулатова язды да, менә Илюся шундый шатлыклы, шаян кеше ул. Әйдәгез шундый җыр язабыз диде. Мин иң беренче күрешүдә Гөлнарага әйттем. Гөлнара, миңа лирик, моңсу җырлар җитәр диген. Мин ниндидер күңелле, якты, тормышны ярата торган әсәр җырлыйсым килә дигәч, кызлар мине ишетеп алдылар һәм минемчә минем күңелемә тәңгәл килә торган Миләүшә шигырь язды, аңа инде матур көй язды. Җырның исеме нинди соң? Җырның исеме бик озак сайланды, бик озак эзләнде. Ул ахыр чиктә дөнья сыры булып калды. Менә кыскача эчтәлеге, менә шундый дөнья сыры дигән исемдә нинди шаян образны тудыра икән Илюза җырчы буларак? Ул дөнья яшерен сырын ачты дип җырлый. Ул сыр мәхәббәт. Һәм ул сырны белгәнгә күрә Илюза да шатланып йөри. Кызык икән. Гадәттә бит шагыйрьләр җырны җыр итеп язмый. Менә ул беренче куплет, монда һәр кушымта була, һәр икенче куплет. Сезнең очракта ничек эшләнде менә бу эшләр? Миңа җыр итеп язырга туры килде. Шундук җыр итеп яздыгыз. Әйе. Ләкин ул бик күп эшләнде ул текст өстендә, чөнки башында беренче вариантны охшатмадылар. Бәлки шуңа да җыр итеп язырга туры килгәндер шигырь урынына. Әле шундый үзенчәлеге бар бу безнең әсәребезнең. Миләүшә да инглиз юллары да кушты. Һәм ул татар сүзләренең рифмасына да туры килә ул инглиз сүзләр. Шунда да кызык. Финал ничә апрельнең ничәсендә була? 14 апрель. 14 апрельдә була. Аннан соң менә бу бәйге, бу конкурс дәвамлы булыр дип уйлыйсызмы? Һәм аның дәвамын ничегрәк күрәсез? Бәлки дәвамлы булуын телибез әлбәттә. Бәлки ул конкурс буларак, проект буларак дәвам итмәс. Менә бу җырлар аны яшәтер. Ягъни җырланыр дип уйлыйм мин, чөнки алар сыйфатлы. Гомумән менә бу елга якын барган чара, әлеге җырга, шигърияткә, композиторлыкка бәйле чара нәрсәсе белән әһәмиятле дип уйлыйсыз? Чөнки җыр юнәлешендә башкарылган ул фестивальләр, бәйгеләр, алар менә хәзер дөресен әйтергә кирәк абынып егылырлык, ләкин монысы үзенчәлекле. Әлбәттә бу яңа исемнәр ачу юлы да шулай бит. Кабатлап әйтеп китәм. Миләүшәне белмәс идем, Гөлнараны белмәс идем. Әлбәттә бу инде Гүзәл Сәгитованың зур көче һәм Кәриев театрының командасы, чөнки алар безне оештырмасалар, бәлки без бер кайчан да күрешмәгән булыр идек. Дөрес. Менә сез бит инде катнашасыз, барыбер күрәсез башка җырчыларны, башка командаларны. Үзегез өчен тагын нинди исемнәрне ачтыгыз? Илюза. Ой. Дөресен генә әйткәндә, менә безнең шушы тыңлау көннәре булганда, мин үзем өчен бик күп яңа шагыйрьләрне ачтым. Композиторларны әле без беләбез, ничектер аралашабыз алар белән. Менә шагыйрьләр чыннан да бик тирән шигырьләр иҗат итүче шәхесләр. Әлбәттә, мин үземнең коллегаларымны, җырчыларны да икенче яктан үзем өчен ачтым. Бу минемчә урысча әйткәндә бесценно. Тамашачылар да моңа тагын бер кат инанырлар, финалга барып. Кунакка килүегез өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Бездә кунакта безнең җыр проектында катнашучылар җырчы Татарстанның атказанган артисты Илюза Хуҗина һәм шагыйрь Миләүшә Гафурова иде. Кунакларыбыз белән саубуллашабыз, һава торышы белән танышыйк. Исәнмесез, барыгызга да хәерле иртәләр.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда сүрән көн, кар 2 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада кар явачак 3 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида урыны белән кар 6 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта болытлы көн, явым-төшемнәр 5 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар буа Чүпрәледә кар көтелә, температура нибары 1 градус. Чистая Нурлат Помады Ширмешан халкына синоптиклар кар вәгъдә итә, 2 градуска кадәр салкын була. Юлларда бозлавык зинһар өчен сак булыгыз. Башкалабыз Казанда кар явачак, көндез 1-3 градус салкын. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай ди, исән имин булыгыз. Кыш көне ничек кенә туңдырма ашыйсы килсә дә тыелып торырга туры килә. Чөнки урамда салкын, туңдырма урынына җылы чәй эчү күпкә хәерле кебек. Әмма туңдырманы смузи белән алыштырып була. Беренчедән ул туңдырма кебек салкын түгел. Икенчедән ул баллы, ә өченчедән витаминга бай, чөнки җиләк җимешләрдән ясала. Сизәм, сиңа смузи кирәк. Кешенең организмына кирәкле матдәләр, файдалы витаминнар җитеп бетми. Шул исәптән депрессия һәм нерв арулары килеп чыга. Ә мин сезгә бүген бик тә файдалы һәм бик тә тәмле смузи өйрәтәчәкмен. Язып алыгыз. Моның өчен кирәк булачак шикәр, дәрчин, ягъни корица, овсянка, банан, творог һәм кефир. Кирәк әйберләрне сала башлыйбыз. Творог, овсянка, кефир, шикәр. Әзрәк шикәр салабыз балы булсын өчен. Кем ярата дәрчин, ягъни корица, сала аласыз. Ул безгә әз генә кирәк булачак. Тәм өстәрешән. Һәм банан үзе. Банан ул микроэлементларга бик тә бай. В6, Р һәм иң кирәклесе D витамины бар. Бананны да шунда салабыз. Блендер аша барысын да былгатабыз. Смузиебыз әзер. Иртән эшкә чыгып киткәндә 1 стакан смузины эчсәгез, көн дәвамында үзегезне рәхәт итеп хис итәрсез. Луиза, сиңа бер сорау. Иң яхшы чит ил студенты җөмләсен төрекчә әйтеп күрсәтел. Çok güzel. İran Җиңүченең үзеннән сорарбыз. Бездә кунакта иң яхшы чит ил студенты номинациясында җиңү яулаучы студент Диләрә Дамар. Диләрә, сәлам, хуш килдең. Çok güzel öğrenci bulamı? Çok güzel öğrencisi. Афәрин. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Тәбриклибез. Шуннан да Татарстан Республикасында узган ел студенты бәйгесендә иң яхшы чит ил студенты номинациясында син җиңүче. Моңа ничек ирешә алдың? Дөресен әйткәндә, мин 2нче ел буе катнашам бу конкурста. Беренче катнашуда мин лауреат кына булып калдым һәм бераз төрекчә киттем монда. Бераз гына мусуланып киттем дә, сәхнәдә басып торганда үземә бер цель куйдым. Икенче еламадым, цель куйдым. Икенче елга бу статуэтканы кулымда тотачакмын дип. Һәм бу максатчанлык синдә кемнән дип уйлыйсың? Түрек әтиңнәнме яки татар әниеңнәнме? Белмим. Икесеннән дә әзрәктер. Менә син татар телен бик яхшы беләсең, түрек телен бик яхшы беләсең. Буташмыйсың кайбер вакытта? Юк. Нинди бердә буташмыйсың бит әле тапшыру барганда. Мин бит инде түрек телен Диләрә кебек камил белмим. Әле ул инглизчә дә беләдер. Син нинди сынаулар аша үтәргә туры килде бу бәйгедә?
Бәйгедә беренче этап ул заочный, үзеңнең портфолионы җыясың. Портфолионы ясаганда бераз оригинальный буласы килеп китте дә, мин Instagram шикелендә ясадым аны. Һәм беренче этапны үткәч, икенче этапка да үттек. Укучы студент үтте. Һәм икенче этапта инде бераз авыррак, чөнки анда үзеңне күрсәтергә, үзеңнең турында аңлатырга кирәк. Һәм монда да ничек итеп үземне дөрес яктан күрсәтергә дип уйлаганда, бик оригиналь ысул тапкансыңдыр әле? Бераз кызыграк булды ул. Мин видео шикелендә ясадым, Instagramны дәвам итәргә туры килде һәм Ирада Хафизяновна Аюпова кадәр барып видео төшерергә мөрәҗәгать иттем. Бик зур рәхмәт. Ирада Хафизяновна миңа булышты. Һәм төрле шәһәрләрдән, Камчаткадан депутат миңа видео җибәрде. Омск шәһәреннән дә миңа видеолар килде. Безнең мәдәният министрлыгы ул һәрбер кешегә ярдәм итәргә тора. Максат булган бит Диләрәнең максаты статуэтка алу булды. Син канәгатьмисең инде хәзер? Иә, икенче елга гран-при алырга барасыңмы? Вакыты килеп җиткәч, бәлки дә ансы да булыр. Менә җиңүчегә нәрсә бүләк итәләр? Яисә шул сынны гына тапшыралармы? Безнең номинациядә. Безнең номинациядә төрле бүләкләр бар иде. Сиңа кайсы электе? Шуның турында сорабыз. Безнең анда чит телләр мәктәбенә сертификат бирелде. Һәм төрле студент годы бәйгесе язылган. Син менә нинди читилгән, нинди мәктәпкә хәзер барачаксың? Әле сайладыңмы? Мин сайламадым, әмма инглиз телен дәвам итәргә дип уйлыйм, тагын да әйбәтрәк өйрәнер өчен. Гомумән син кемлеккә укыйсың? Төп сорауны бирегез. Син белемең буенча кем буласың? Экономика. Иктисад буенча. Иктисад буенча, я. Татар телен яхшы белә, рус телен яхшы белә, инглиз телен, төрек телен. Нинди яхшы белгеч. Һәм димәк син киләчәктә Алла бирсә, исән-имин бик яхшы гына укып чыгып, татар, төрек икътисадын үстерүче белгеч булырсың, шулаймы? Амин. Менә шул икътисадны үстерүдә нинди юнәлештән башларың? Киләчәккә күз салыйк әле. Мин хәзергедән башладым инде. Татар һәм төрек илләр арасында Татарстанга төрек культурасын күрсәтеп, төрек яшәүчеләр, Төркиядәге яшәүчеләргә, төрекләргә Татарстаныбызны танытам, татар телен, татар культурасын танытып, яшим киләчәктә тагын да күбрәк. Кай яшәргә телисең Татарстанда? Бәлки Төркиягә китү хыялы бардыр. Минемчә, хәзерге заманда Төркиягә барып кайткалап Татарстанда яшәргә. Дөрес итеп. Бу сорауга җавап билгеле. Менә татарларга төрек мәдәниятен күрсәтәм, танытам дидең, төрекләргә киресенчә. Әлеге эш ничек башкарыла? Алар киләме, без барабызмы, яисә ул интернет ысулы белән генә эшләнәме? Хәзерге заманда интернет ысулы белән генә эшләнә, ләкин дуслык йортында председатель булуыма караганда, төрек студентлар монда килгәч, аларга Татарстанны танытырга тырышабыз һәм Instagram шилтәрендә Татарстан хакында язып, төрек укучыларыбызны Татарстанга чакырабыз. Фәрин, әлеге җиңүне яулаучыңа юкка гына бирелмәгәндер, шуннан да ничә ел укыйсың калды? Бетерәм бу ел бетерәсең. Укуыңны әйбәт кенә тамамлап, яхшы белгеч булуыңны теләп калабыз. Төркия эчендә, Татарстан эчендә яхшы, уңышлы белгеч булуыңны телибез. Рәхмәт, бик зур. Яхшы, дәрәҗәле, акчалы эшләр насыйп булсын сиңа. Амин. Бездә кунакта иң яхшы чит ил студенты исеменә лаек булган Диләрә Дамар булды. Татар-төрек мөнәсәбәтләре алар борынгыдан ук килә. Мисал өчен, Мимар Синан университеты профессоры Исмәгыйль Төркоглу безнең барлык бөек шәхесләребезне белә икән. Abdülbari Battal Taymas degen sizin meşhur bir galimeniz var. O 17. yıldan sonra oldu Türkiye'ye gitti. Onun Kazan Türkleri degen kitabı vardı. Biz üniversitede okuganda şu Kazan Türklerini okup hem andan Kazan'dan indi bizge yakın
halk yaşıyor. Çünkü bir de İstanbul kitapxanalarında 1917 yılga xatli bulgan Tatar gazet jurnallarının nüshaları var. Alarını da okugaç biz uyladık ki biz bir yakın halk Tatarlar bilen Türkler bir yakın halk. Çünkü anın Kazan'da basılan gazetini okuysun da bütün yazganlarını anlaysın. Türk professori İsmail Türkoğlu Tatarlar bilen Türkler arasındагы münasebetlerine kızıksını bilengen, revolütsiyaga kadar bulgan ortaklıklarını bigrekti. Tatarlar da mektep hem medreselerinde kübürek Osmanlı İmperyası'ndan kilgen kitaplarını falan okuylardı. Medreselerde Mevlid kitapları, andan Altı Parmaklar falan, nindi kahramanlık kitapları. Şul eti enilerde şulay bir tesir yaratkandır. Andan ikincisi Hicaz'a bargan bütün Tatarlar baştan İstanbul'a baralar. Andan halifeni küreler. Alar uyluylar, eğer de biz haçga barsak, halifeni görmesek biznin haç makbul bulmayacak. Anın için alar İstanbul aşağı. Tatarlarının kübüsü Hicaz'a bargan da İstanbul aşağı baralar ol vakitte. Siyasatçı, dine hali yaqtaşların Türkiye'ye giderge kundur algan Abdurraşid İbrahim'nin 20. asır başında İslam dünyası ve Japonya'da Müslümanlar, 20. asır başında İslam dünyası Çin ve Hindistan'da İslamiyet degen ensiklopediyaga teng kitapları turunda işitkenigiz barmı? 1911-13 yıllar tiresinde Türkiye'de basılıp çıkkanalar. Abdurreşit İbrahim misal için o Sibir Tatarlarından Tara'da doğan, o Medine'de okugan, o kızık şahıs. Galimcan İbrahimov misal, Galimcan İbrahimov indi Tatarlarının en meşhur komünistlerindendir. O vakitte indi. Olayta biz Reşit Kazı'nın kitaplarını 3 mertebe, 4 mertebe okuyorduk. Bala yaşçakta. İyi ol Tatarlarda andan da meşhur seyahatçi yok. İsmail Efendi bilen Türkiye'de yaşagan Tatarlar hakkında saatler boyu söyleşirge mümkün. Dünya kulem tanılgan lingvist Ahmet Timir turunda meselen. Mağrifetçi, mügallim Zakir Kadiri hakkında. Anın hatını Saniye İffet Tuğan, ol din boylarından. Ol Ankara'da yaşagan çakta şula yürek avru anda başlı. Olayte min din boylarına barsam tirilirdim deyip uylay. Şulay Ahmet Temir enisini etisini kitkenden son tağın bir mertebe küre almadı. Alar bütün ömürleri boyunca Tatar yeri, Tatarlar deyip uyladılar. Anda hem tamırsız yaşadılar. Bu bir facialı turmuş. Lakin Tatar'ın bütün tarihi umumen facialı indi. Tağın bir gün hem İşlep organ kişilerinin yol günleri şimbe hem yakşembe. Yolsuz işlevçilerge ol Allah'a şükür bayram kebikre. Şimbege hatlık elbette jumğa günü bar jumğa çıkarılışın Gülnazar Rahmetulli'nin bilen İldar Kıyamov al barışaklar. Cumğa ve Gazze sahifesinde Yerden Meşeti imamı Habir Hazret Xanov bir günüzek tema aşağı hem tabın edeplerin düşündürür. Hizmet Kızıl Bayrağı hem Lenin ordenları kavaleri Tataristan'ın ot kazangan mexanizatörü Minnigali Ağa Safin Tileşi rayonunda yaşayıp. Jir jimirtip işlegen hizmet batırının eytir sözleri de bir hesap. Oğlum Ertesi sahifesinde Baltaş rayonunun Nurma avulu tarihi bilen kızıksınırmız. Ol big bay tarihka iya jirlik. Etkemen Kem'nin tili sahifesinde zikir hem zikir sözlerinin kullanılışına toxtalırmız. Kışның bir ayığına kalıp bara, ondan soň qabat yaz jiteşek. Bir atlı bayramlar gitecek. 1 Mart bayramı. Ondan sonra 8 Mart. Ondan sonra anda bayram üstüne bayram. Saban toylarına da uzak kalmayıp. Bayram ruhunda bugünkü tapşırığımızı tamamlayıbız. Sizden bilen 2 saat davamında Manzara tapşırığının icad türkümü alıp barışları Luiz Zakirov bilen Almaz Garayev idi. Kilesi uçraşılara kadar isen emin yürügüz. Sağ olunuz hürmetlilerimiz.